Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Менә быел бит Татарстанда терәк хәрәкәт аппараты авырулары елыймы? Менә бу ел республикада менә ничек уза? Бераз гына кайбер санарга тукталсагыз иде. Ревматизм ширләре, нинди ширләр ул? Ярый, бик зур рәхмәт. Арабызда буын авыртып карамаган кеше юктыр дип уйлыйм мин. Чөнки җир шарында һәрбер 7нче кеше теге яки бу буын ширенә дучар. Әгәр инде менә карасак, яныбызда бит инде авырдан менә сызланып, буыннар сызланып, култык таяклары белән генә йөргән кешеләр бар. Транспортларга кергән вакытта без бит инде игътибар итәбез шул кешеләргә. Кызганычка каршы ул олы кешеләр генә түгел, яшьләрне дә җәрәхәтли торган шул ревматик ширләргә бүген менә тукталып китү урынлыдыр дип уйлыйм, чөнки чыннан да президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миңнеханов тарафыннан һәм министрыбыз Гадел Юнус улы Вафинның тырышлыгы белән быелгы ел менә шушы сөяк буын ширләренә каршы көрәшү елы дип игълан ителгән иде. Һәм чыннан да без менә шушы 25 ел дәверендә инде киләсе елга безнең менә шәһәр ревматология үзәге ачылуга 25 ел була, ширек гасыр. Мин аның тарихына тукталып китәр идем. Ни өчен менә шушы махсус ревматик ширләргә үзәк ачылырга кирәк булды. Дөресен генә әйткәндә, ревматик ширләргә игътибар күптән инде, 1-2 гасырлардан бирле. Тик менә аларны өйрәнү, аларны менә шушы дәрәҗәгә күтәрү, аерым менә үзәкләр ачырлык итеп, соңгы әйтсәм инде менә шул 50 ел эчендә. Быел менә без шушы республикабызда үткәрсәк инде менә шушы буын ширләре елы дип инде киләсе елга менә беренче безнең бөтен Русиядә, ул вакытта Советлар Союзында инде ревматик ширләргә каршы көрәшү институты барлыкка килгән иде. Аның барлыкка килүенә менә киләсе елга 60 ел була. Һәм менә шушы безнең инде Казанда гына да шушы 25 еллыкны үткәрү булгач, инде ул менә соңгы 25-30 елда инде без бигрәк тә шушы ревматик ширләргә игътибар итә башладык. Ни өчен дип әйтим инде? Менә әйттем бит, җир шарында һәрбер 7нче кеше мохтаҗ менә шушы ревматологларның киңәшенә һәм дәвасына дип инде. Менә алсак инде республикабыз тарафында 500 меңнән артык ревматик шир белән интегүчеләр теркәлгән. Әлбәттә, ул теркәлү үзе бер сан, менә инде якыннан килеп әле теркәлмәгән саннарны бермә-бер арта инде алар. Алар арасында 150дән артык төрле шир бар, менә ревматик ширләр. Һәм аның 80-е бигрәк тә менә теге ныклы зарарлы дип әйтер идем мин кешенең организмын. Ни өчен дисәгез, 80-нан артыктыр, ул иммун системасы белән бәйле. Организмда бит инде иммун системасы ул бактериялар, менә вирусларга, стрессларга, салкын төйләрдән бөтенесеннән саклану өчен бирелгән иммун системасы. Менә безнең аутоиммун системасы дип әйтәбез. Кешенең үзенең иммун системасы үзенә каршы көрәшә башлый. Менә күзәнәкләр үзенә тиң булган күзәнәкләрне ашый башлый, дөресен генә әйткәндә. Һәм шуңа күрә без иммун системасын күтәрү өстендә түгел, киресенчә аның актив булуын басу өстендә эшлибез. Менә шушындый каршырак ширләр дип әйтер идем. Һәм бик күп социаль мәсьәләләр китереп чыгару аркасында безнең күп кенә ревматик ширләр яман шиш ширләренә тәңгәл килә дип, менә Европа илләрендә, Америкада шулай дип санала инде ул. Әгәр урта яшен алсак, менә ревматоидлы артритны гына 39-40 яшь. Бу бит инде хатын кызның, менә ир кешенең әле рәхәтләнеп эшләп йөри торган, гаилә кора торган, балалар үстерә
үстерә торган вакыты, эшләр булса, карьералар эшли торган вакытлары. Менә шушы яшьтә, аяз көндә яшен суккан кебек, кинәт кенә башлана уртача дип әйтәм инде. Менә шушы ревматик чирләрнең кайсыда булса бер төре. Беренче елны инде менә теге социаль мәсьәләгә килсәк, менә 39-40 яшь дип уртача әйттем инде мин. Беренче елны 25, беренче, икенче елны дип әйтик инде, шул 100 кешедән 25 кеше гариплек төркеменә чыгарга мөмкин. Ә менә 10 ел эчендә 90-100 кешенең 90% аурулар ревматик чир белән менә шушы аутоиммун системасы зарарланган вакытта гариплек төркеменә чыгарга мөмкин. Менә шуңа күрә без инде чаң сугып, бөтен дөнья тарафыннан, менә шул бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы тарафыннан, хәтта 1965 елны менә шушы артритка каршы көрәшү көне дип 12 октябрьне инде, 20 октябрьне ансы соңарак инде остеопорозга каршы көрәшү көне дип билгеләп, монда ауруларның гына түгел, халыкның гына түгел, бәлки җитәкчеләрнең дә игътибарын дәүләт күләменә шушы җитәкчеләрнең шушы ревматик чирләр белән интегүчеләрнең проблемаларын күтәреп чыгу өчен билгеләнгән көннәр инде бу. Ревматик чир белән мин әйттем, уллар гына түгел, яшьләр генә түгел, хәтта балалар да. Менә минем иң яшь баланы, 6 айлык баланы күргәнем бар. Аннан инде 2-3 яшьтә авырып китәләр балалар. Һәм гомер буе шушы ревматоидлар артрит белән, системалы кызыл волчанка белән, шушы безнең ревматик чирләр белән интегргә мөмкин алар. Кызганычка каршы ревматик чирләр дәвалану бетә алмыйлар. Алар хроник формага күчә. Һәм хроник чирләр инде алар бит аерым бер вакытта кискенләшергә мөмкин. Яз, көз фасыллары авышынган вакытта, менә вирус инфекциялары чыганак булган вакытта күбрәк инде кискенләшә. Яисә инде дәвалау теге дөрес үтәлмәсә, авыру тарафыннан дәвалау җитәрлек булмаса, менә шул вакытта кискенләшү чорлары 1 елга, 2 елга, 5 елга кадәр узарга мөмкин. Без инде менә шул ревматологлар исәпкә алып, ул бит инде менә кешенең җәмгыятьтә тоткан урыны да, тәннең тире төсе дә, чәч төсе дә, менә яшьтә дип әйттем инде, бер нәрсәдә, бар нәрсәдә көчсез менә безнең ревматик чирләр арасында. Һәрбер кеше мөмкин чирләп авырып китәргә. Әлбәттә, нәселдән бирелгән чирләр дә бар. Нәселдәнлек дип әйтәбез инде ансы. Бер гаиләдә кемдер ревматоидлар артрит белән, кемдер кызыл волчанка белән инде, кемдер башка төрле чир белән авырып китәргә мөмкин. Бер гаиләдә 3-4 кеше авыручы бар менә шушы ревматик чирләр белән. Нәрсә ул ревматик чирләр? Менә асылы нәрсәдә аның? Ревматик чирләр дип без бер төркем, менә 150-дән артык төркем чирне әйтәбез инде. Аның исеме ревматизм сүзеннән. Тик ревматизм сүзе, ревматизм чире күбрәк балаларда 7 яшьтән 15 яшькә кадәр һәм күбрәк кызларда очрый. Һәм ревматизм чире күбрәк менә скарлатинадан соң, яисә тамак бакасы ангинадан соң килеп чыгарга мөмкин. Әгәр аяк өстендә үткәрелсә бу чирләр, күп кенә ата-ана бит инде балага укырга барырга, укуны калдырмаска кирәк дип тырышалар бит инде. Яисә өйдәге булган теге антибиотиклар белән, чыганаклар белән тырышалар инде дәваларга. Һаман да әле җитеп бетми шушы тамак бакасына менә игътибар дип әйтәм ата-ана тарафыннан. Һәм шушы ревматизм 1-2 атнадан 10 көннән килеп чыгарга мөмкин.
Нәрсә ул ревматизм балада? Ул тамак бақасыннан соң менә я тамак бақасы барган вакытта, я бер 10 көн, 14 көннән соң тез буыны шишеп чыга. Кып-кызыл булып, кайнар булып, 1-2 көннән ул үтеп китәргә мөмкин. Икенче буын терсәк кызарып, шишеп чыгарга мөмкин. Һәм ул да үтеп китә. Шуңа күрә ревматизмда шундый сүз бар безнең менә ревматологларда. Ревматизм буыннарны ялап кына китә. Аның мәкерлеге йөрәкнең зәгыйфлегенә китерү, йөрәкне тешли дигән сүз. Менә буыннарны ялап, йөрәкне тешләп ала. Һәм билгесе булып менә шушы ревматизмның йөрәк зәгыйфлеге кала. Сез инде аңлыйсыз аны, чөнки күп вакытта ул дарулар белән генә түгел, инде хирургия ысулларына барып җитәргә мөмкин. Менә инде башка чирләрдән күп таралган чирләрне алсак инде, ул ревматоидлы артрит. Менә безнең Казандагыны 14 меңгә якын ревматоидлы артрит теркәлгән. 200 меңгә якын, 180-200 мең арасында остеоартроз чире. Без бит инде аннан системалы кызыл волчанка, Бехтерев чире, менә Бехтерев бабай чире дип әйтәбез инде. Ул 1000гә якын теркәлгәне генә. Күп чирләрне без билгеләү өчен, менә диагнозны дөрес кую өчен күп вакыт сарыф ителә дип әйтәбез. Менә күзгә карап кына куя торган чирләр Бехтерев чире. Анысы да әле аның соңга калгач кына. Инде умырткалык баганасы, без аны бамбук таягы дип әйтәбез инде. Катып, кеше берничектә хәрәкәтләндерә алмый, башын да хәрәкәтләндерә алмый, кирәк вакытта бүтән гәүдәсе белән борылырга мәҗбүр. Муен да катып кала, бүтән умырткалык бер бүтән таяк булып инде бамбук таягы. Менә андыйлар шундый дәрәҗәгә җиткермәс өчен уртача менә бүтән дөньяда Бехтерев чире 6-8 елдан куела. 6-8 елдан соң гына диагноз куела иде. Хәзер менә безне кайда гына булсак та, төрле конференцияларда, очрашуларда булган вакытта безнең менә Татарстан республикасының менә Казаныбызны һәр вакыт әйтеп китәләр, чөнки без хәзер ул Бехтерев чирен ел ярым 2 елдан куябыз. Ни өчен дисәгез, менә авыруларның саны артуы да күп вакытта бигрәк тә менә соңгы елларны диагноз кую өчен, авыруны, чирне билгеләү чаралары бик нык үсте, бик нык артты. Әгәр алсак безнең менә 7-нче шәһәр клиник хастаханәсен, без 2008 елда 1-нче шәһәр клиник хастаханәсеннән, Шамов клиникасыннан күчтек менә күп кырлы хастаханәгә. Менә моның бик зур файдасы булды безнең ревматология үзәгенең эшчәнлеген арттыру өчен һәм ревматик чирләрнең саны артуына. Саны артуы, димәк, билгеләү чаралары яхшырды. Билгеләү чараларына мөмкинлекләрдән күбрәк файдалана алабыз дигән сүз. Чөнки хастаханәдә клиник лаборатория, иммунологик лабораториялар, аннан бит магнит-резонансный томография, рентген контрастный томографиялар, аннан бүтән менә шәһәргә бер генә булып әле быелга кадәр безнең рентгенлы денситометр. Ул инде менә умырткалык, бот буыны һәм беләзектән диагноз куеп була торган, менә теге билгеләү була торган остеопороз чирен билгеләү өчен бик мөһим аппарат дип әйтер идем. Аннан инде шушы ревматик чирләрнең берәр төрен куйганнан соң, ул бит әле диагноз куюгына түгел, дәвалау чараларында теге билгеләү.
Менә хәтерлим инде 80-нче еллар башларын, анда бит инде 2-3 препарат белән теге дәвалап тырышып менә аякка бастырырга тырышкан вакытларны хәтерлим инде мин. Хәзерге вакытта менә соңгы 20 елда бер өлкәдә дә медицинада дип уйлыйм менә эчке әгъзалар буенча теге дәвалау ысуллары шул дәрәҗәдә менә үсмәде. Күпме без аны менә ревматик чирләр буенча беләбез инде. Чөнки ревматик чирләргә каршы беренче теге препарат бит инде ул аспирин иде. Менә ул инде теге талның кайрысыннан алынган препарат, дару дип әйтим инде, дару һәрбер буын авырткан сайын инде шул аспирин белән дәвалыйдыр инде. Аспирин, пенициллин белән. Аннан соң инде менә шушы аспирин рәтенә керә торган гормональ булмаган ялкынсынуга каршы бик күп препаратлар, алар 1000-гә якын инде уйлап чыгарылды һәм без аны куллануга инде кулланабыз. Ни өчен дисәгез, менә аспирин рәтендәге препаратлар, алар бит барысы да тискәре тәэсир белән эшләргә мөмкин. Ни өчен дисәгез, ашказаны, ишәк юлларында җәрәхәтләр, биерләргә зыян китерү бер генә препаратта юктыр дип уйлыйм. Бер генә дару чыганагы да юк, тискәре тәэсирдән башка. Витаминнарның да тискәре тәэсире булырга мөмкин. Бу даруларның менә шушындый тискәре тәэсирләрен исәпкә алып, бик күп дарулар хәзер ашказан, ишәк юлларын әзрәк менә зарарлый, биерләрне әзрәк зарарлый торган инде дарулар уйланып чыгарылды. Сез инде уйлыйсыздыр, нигә соң сезгә биерләр, нигә сезгә үпкәләр дип инде әйтеп китим, безнең бит 150-дән артык төрле чирнең гомуми билгесе буын авырту. Буын авыртып килә авыру. Тик без менә күп кенә авырулар гомердә мине булай итеп шешендергәннәре юк иде диләр. Без баштан аякка кадәр кешене шешендерәбез. Һәм карыйбыз баштан аякка кадәр ревматик чирнең билгесен. Ни өчен дип әйтәсез? Чөнки ревматик чир ул бөтен терапияның, бөтен эчке әгъзалар авыруларының чирләренең менә түбәсе дип әйтер идем мин. Чөнки 36 табиб һөнәре безнең белән бәйле. 36 табиб һөнәре. Әйтеп китим, менә башта чәч кыйыла. Кайберсе менә шундый теге бөтенләй кыйылып бетәргә мөмкин. Кайберләр парик кияргә мөмкин. Баштагы псориаз менә билгеләре. Маңгайда биттә җыерчыклар бетсә, аларда безнең чир булырга мөмкин. Күздә яшь булса, теге менә яшь бетсә дип әйтәм инде. Без сорыйбыз авырулардан, аларда гаҗәпләнеп кала. Елаган вакытта күзегездән яшь киләме дип сорыйбыз. Уйлыйдыр инде кеше, моңа нәрсәгә минем елау дип. Без инде уйлыйбыз, күздә яшь булмаганда менә корылык шундый билгесе бар. Кешеләр аптекалардан алып, даруханәләрдән ясалма яшь тамызы бириләр 15-20 минут сайын күзгә. Чөнки ул менә җир ярылган кебек, теге күздә һаман менә шундый корылык сизелә. Бурын ичләрендә кан килсә инде, теге кан агы булса, яисә кан таплары менә иртә белән борынны сеңгергән вакытта чыкса инде, ул да безнеке белән бәйле булырга мөмкин. Яисә авыз ичен ачып карыйбыз, авыз ичендә җәрәхәтләр булса, телдә менә җәрәхәт булса, әләнең авырта торганы була, авыртмый торганы була. Алары да безнең чирләр булырга мөмкин. Менә хәзер генә бер мисал китерәм. Әле генә бер авыру булды, 50 яшьләр тирәсендә, ир-ат инде ул. Ул керә хирургия бүлегенә эче авыртып. Хирургия бүлегендә эче авыртып кергәннән соң табиб игътибар итә, палата табибы бармаклар зәңгәрләнеп торганына, һәм бер бармагында инде бераз гына каралып килгән кебек инде, теге гангрена башланган кебек. Һәм ул чакыра безне менә ревматологларны. Чөнки безнең инде менә шул күп кырлы хастаханәдә беләләр, әгәр инде эче авырта, кайда да булса тагын бер
нәрсә булса ревматологка күрсәтергә кирәк дип. Карый башлагач, ике яктан да аның үпкәсе зарарланган булып чыкты. Ике яктан да менә теге үпкә ялкынсыну. Карасак, йөрәктә су һәм электрокардиограммада менә үзгәрешләр. Ул гына түгел, бәүл анализларында аксым, аннан соң бик күп лейкоцитлар, менә эритроцитлар, чөнки бөерләр зарарланган булып чыкты. Менә аннан инде авызын ачып карадым, менә мин ревматолог буларак инде, анда инде 1-2,5 сантиметр зур җәрәхәт. Аннан инде чакырдык борын тамак табибын. Менә күрәсез, име? Борын тамак табибын. Ул инде борын эчендә кан таплары һәм шулай ук борынның теге перегородкасында зур менә перфорация дип әйтәбез инде, име? Теге зур тишек барын тапты. Менә карагыз, менә бу бер чир. Менә системный васкулит яисә системалы васкулит дип әйтәбез. Бөтен җирдә кан тамырлары менә шулай җәрәхәтләнеп, бер юлы үпкәләр, бер юлы йөрәк, бер юлы менә бөерләр, авыз эчләре һәм шулай ук менә бармакта берсе менә сухая гангрена, бармак башы инде каралып килгән иде. Менә булар бер чир, бер ревматик чир дип әйтәсем килә. Аннан 36 табиб дип әйттем бит инде. Менә без кайбер клиникаларга, кайбер җирләргә үзебез дә актив чыгып инде, ул менә күз авырулары Бутлерова урамындагы урнашкан, анда табибларны җыеп, без менә нинди билгеләргә игътибар итәргә кирәк. Ревматик чирләрне иртәрәк билгеләү һәм иртәрәк дәвалау башлау өчен дип, аларда менә лекциялар укып, табибларны үзебезнең хастаханәгә җыеп, 2 айга бер мәртәбә безнең менә шушы шәһәребез табиблары өчен төрле, ул инде анда бер 36 булмаса да инде бер 15 төрле табиб җыела инде. Һәм без менә шушы төп билгеләрен, әгәр инде сораулар булса, менә аерым темаларга инде җәрәхәтләнүләргә багышлап, шушында очрашулар үткәрәбез, авыруларны күрсәтәбез, бүлеккә менә теге үзебезнең үзәккә күтәреп күрсәтәбез инде. Безнең үзәктә бит ятаклар бар инде, авырулар ята торганы һәм амбулаторный консультативный кабул итү бүлмәсе. Әгәр 25 ел элеккә кайтсак инде, кайчан без менә теге үзәкне төзи башлаган вакытка инде, анда бер табиб инде, безнең бер табиб утырадыр йөстә, бер табиб аста дигән кебек итеп, бер табиб ятак бүлегендә, бер табиб инде кабул итү бүлмәсендә. Медицина өчен 25 ел бик әз кебек тоела бит инде ул. Менә әйтәсем килә, ул беренче бөтен Идел буе төбәкләрендә беренче менә шушындый үзәк булды. Шушы ревматик җирләр белән шөгыльләнә торган үзәк. Һәм кыенлыгын әйтәсем килә, без үзәк ачылган вакытта әле авырулар гына түгел, халык кына түгел, табиблар да аңлап бетермидер. Нәрсә ул ревматик җирләр дип. Шуңа күрә мин менә өлкән шәфкать туташы белән бөтен Казанда булган теге поликлиникаларны, менә без ревматологлар, менә ревматик җирләр буенча менә шундый үзәк ачылды. Анда менә шушындый җирләрне, менә шушындый билгеләре булган авыруларны җибәрегез әле дип жүреп, менә ул безнең 1 елга кадәр сузылды инде. Шәһәр теге сәламәтлек саклау идарәсе тарафыннан да безне күреп, менә шушы үзәкне ачканчы инде. Һәм әле беренче вакытларда без чирне билгеләп, дәвалауны билгеләсәк тә, авырулар чыгып китүгә, хәтта участокта эшләүче табиблар безнең дәвалауларны алып ташыйлар иде. Чөнки күп вакытта безнең чирләр теге гормональ булган преднизолон рәтеннән булган препаратлар белән, дарулар белән теге суллана бит инде, дәвалана. Шуңа күрә авырлыклар менә шундый да булды инде. Аннан әле әйтәсем килә, менә табибларны менә монда, хәтта име табибларны җыйган вакыт бу бүлектә. Монда менә гинеколог да бар, монда күз табибы да бар, монда уролог да бар, монда травматолог да бар. Шуңа күрә иң беренче табиблар белән эшли башладык инде, аннары халык белән. Хәзерге заманда менә хәзерге вакытта нәрсә дип әйтер идем мин?
Авырулар белән без күбрәк эшлибез мәктәп аша. 25 ел без менә була инде, 25 ел буена авыруларны үзләренең чирләрен аңлау, үзләренең нәрсә белән авырып, нәрсә белән дәваланганнарын аңлату өчен без үзәк ачылуга инде мәктәп ачтык. Һәм ул мәктәп безнең бик теге уңышлы эшләп килә дип әйтер идем, чөнки менә безнең зур инде үзебезнең клиник хастаханәсендә 7нче клиник хастаханәдәге аудиториялар җитми инде. Без өстәмә урындыклар куеп, өстәмә аудиториялар эзлибез инде кай вакытта. Әле хәзер уйлыйбыз менә безнең инде бик актив үзебезнең менә пресс-секретарь Әлфия, аның белән инде уйлыйбыз, бәлки чыгаргадыр безгә инде берәр зур сәүдә үзәгенә, анда менә халыкка тагын бер шундый чаралар үткәрергәдер дип. Ни өчен дип әйтсәгез, хәзер беләләр әлбәттә ревматологны, алай да әле менә соңга калып килгән кешеләр бар. Ул бит инде әгәр кеше мин аякта калырга тиеш, мин эшләргә тиеш, мин иремә, яисә хатыныма, менә яисә балаларыма, оныкларыма мин файдалы кеше булырга тиеш дип әйтсә, уйланса, ул дәвалана. Әгәр инде кеше ябыла икән, һәм мин авырып киттем, чирләп киттем дип, бер көн, 2 көн, 3 көн үзен урынга сала икән, 4нче көн ул тормаска мөмкин. Чөнки аның безнең менә аслы, менә ул хәрәкәтләнмәсәң, хәрәкәтсезләнүгә китерә. Мәңгегә калырга мөмкин урын өстендә. Шуңа күрә теге этләнергә кирәк, дүрт аяклап йөрергә кирәк, селкенергә кирәк дип әйтәбез инде. Менә шушы ялкынсыну булган чирләр бар бит инде. Аннан инде картлык галәмәте булган чирләр дә бар бит әле бездә, әйме? Менә ялкынсыну булган очракта инде менә шушы 80 төрлесе дип әйтәм бит инде. Ул очракта әлбәттә дарулардан башка булмый. Андый вакытта инде менә амбулаторный поликлинический теге кабул итү бүлеге дип әйттем бит инде. Беренче елларны без аны саныйдык, менә 4000-гә кадәр үткәрдек дип, кешене консультация үткәрдек дип. Хәзер безнең менә узган елларны 14000, 2017 елда инде хәзер үк менә 17000-гә якын кеше безнең үзәктә консультация үткән. Әле бу амбулаторный прием. Амбулаторный кабул итү бүлегендә хәзерге көндә менә элек әйттем, бер генә кеше утырадыр дип инде. Хәзер шушы кирәклекне аңлап, безнең менә шушы авыруларның мохтаҗлыгын исәпкә алып, баш табиб Марат Наил улы Садыйковның, әле ул бит Дәүләт Советы депутаты, сәламәтлек һәм социаль мәсьәләләр буенча комиссияның әгъзасы да булып торгач, ул бик якыннан аңлый һәм кай вакытта шаярып, мин инде 50%-ка ревматолог булдым ахыры дип тә куя инде. Ни өчен дип әйтсәгез, безнең хәзер кабул итү бүлмәсендә 5 ревматолог бер юлы утыра. Ул бер төбәктә дә юк. 5 ревматолог 5 көн атнага эш вакытларында кабул итәләр. Әлбәттә бу бик зур менә безнең сәламәтлек саклау министрлыгы тарафыннан да, безнең менә шушы үзебезнең хастаханәнең җитәкчесе тарафыннан да безне аңлау, безнең мәсьәләгә керү, иң беренче авыруларның менә мохтаҗлыгын аңлау. Инде бүлеккә килсәк, анда 3 табиб эшлибез, ул да бик зур мәсьәлә. Ни өчен 3 табиб? Чөнки соңгы вакытта булган менә дәвалау усулларын әйттем бит инде, бу революцион шундый менә чыгыш булды инде соңгы менә 15 ел эчендә, 17 ел эчендә, 20 ел эчендә гомуми Русия буенча, безнең Татарстанда беренче мәртәбә безнең үзәктә генно-инженерлык юлы белән эшләнгән биологик препаратлар куллану. Менә 2002 елда без аны безнең үзәктә, мин әле хәзер дә хәтерлим, ул авыруны, ул бездә хәзер дә килеп йөри, күренеп йөри. Бу инде менә препаратлар чирнең асылына
менә тәэсир итә торган, туктатып калырга ярдәм итә торган безгә. Менә гариплек төркемнәренә чыкмас өчен, эштә калу өчен, менә файдалы булып калу өчен, гаиләсенә, эшендә, үзенә инде кешенең менә шушындый көчле тәэсир итә торган препаратлар. Ул препаратларның төрле бәядә инде алар. Без аны менә 2002 елдан кулланып, менә карагыз инде, хәзергә кадәр аның саны да, сыйфатлары да, бер генә препарат булса 2002 елда, хәзер без инде 13-15 препарат белән эшлибез. Әлбәттә, ул препаратларга әйтмим, һәрбер авырып киткән ревматик җир белән чирләүче авыру мохтаҗ дип юк. Ул авыруга менә 15% ревматоидлы артрит белән чирләүче кешеләрнең менә шушы препаратка барырга мөмкин. Бехтерев җире белән 8-10% мохтаҗ булырга мөмкин. Авыруга карап, чиргә карап һәм аңа кадәр билгеләнгән даруларның тәэсиренә карап. Менә һәрбер буын авырту гормональ булмаган ялкынсынуга каршы препараттан башлана дидем. Мин сезгә әйттем, аспирин дип. Аннар инде күп препаратлар, менә әйтеп китсәк, инде алар бик күп бит инде авырулар янында чыгыш ясаган вакытта алар үзләре әйтә башлый инде. Кемдер диклофенак, кемдер кетонал, кемдер индометацин, кемдер целебрекс, кемдер аркокси, алар бик күп. Но бу препаратларның менә тәэсирен бер төймә ишеп кенә әйтеп булмый. Аны 5-7 көн түземлелек белән эшәргә кирәк. 7 көннән менә уртача алганда тулы бер тәүлек дозасын эшеп препаратның карыйсың. Әгәр сиңа җиңелрәк икән, иртә белән торырга җиңелрәк икән, катып калган буыннар тизрәк языла икән, димәк бу синең препарат. Әгәр ул сиңа эчкәнме, эчмәгәнме бер төсле икән, димәк бу препарат сиңа бармый дигән сүз. Менә без бит инде күп вакытта йөрәк кан тамырлары авыртулары, чирләре вакытында әйтәбез инде, кан басымы югары булганда. Халык бит бөтенесе бер төрле дару эчми. Кемдер мондый дару эчә, кемдер мондый дару, кемдер мондый дару. Аларның һәрберсенең үзенең даруы бар, кан басымын төшерә торган. Шуңа шикелле менә бу буын чирләре дәвалаган вакытта да төрле препаратлар, төрле дарулар белән файдаланабыз. Һәм аларның менә теге ярдәм итүе, итмәүе инде, ул күп нәрсәгә бәйле. Иң беренче организм үзенә. Ә менә күп вакытта әйтәбез инде, кайсысы укол белән бит инде эшләнелә, кайберсе шәм белән куела, кайберсе теге төймәләр белән инде. Аларның бөтенесе дә бер төсле. Әгәр инде бик нык ялкынсыну булган вакытта гына инде 1-2 теге уколлар кадап, аннары шул ук препаратны дәвам итәргә кирәк төймә белән. Күп халыкта менә күп кешедә, хәтта табибларның да кайберләрендә шундый уй бар, әгәр менә преднизолон, теге гормональ булган препаратларны бирәбез икән, без уйлыйлар инде менә бер нәрсә ярдәм итмәгәндә гормональ препарат бирәбез дип. Дөрес түгел бу уй, чөнки гормональ булган препаратлар безнең кайбер чирләрдә авыруның сәламәтлеген генә түгел, үзенең гомерен саклап калу өчен булыша. Чөнки әгәр гормональ препаратлар булмаса, без авыртуны менә бик нык ялкынсыну башланган вакытта, бик зәһәр менә шундый башланган чирләр бар безнең чирләр арасында. Гормональ булмаган препаратлардан башка без авыруны югалтабыз гына. Шуңа күрә аны соңгы чик дип, соңгы чара дип карарга ярамый. Безнең кайбер чирләрдә менә төймәсе генә инде преднизолонның 25-30 таблетка белән менә шул төймә биреп, аны әле 2 ай, 6 ай буена эчеп, менә шундый коткарып калырга була. Чөнки менә минем үземнең иптәш кызым әле бу беренче клиник хастаханәдә эшләгән вакытта кисәк кенә менә авырып китеп, грипптан соң әйттем инде вирус чыганак булырга мөмкин безнең чирләрнең дип.
Караганда менә кисәл белән иде. Башын күтәрә алмыйдыр, кулын күтәрә алмый, аякларын күтәрә алмый. Менә ята инде, ни генә бер бакча ни булып кына инде, теге әйтәбез бит, җиләк җимеш дип кенә менә шулай гына әйтеп ятып. Шуңа без 25 төймә преднизолон биреп, ул дерматополимиозит дигән чир безнең тиреләрне һәм бөтен мускулларны менә җәрәхәтли торган чир. Һәм без аны аякка бастыра алдык. Ул әлбәттә преднизолонда инде әзрәк формасын үзгәртте башта. Аннары теге авырлык, гәүдә авырлыклары, күлмәкләр инде 44-тән 54-кә булсын инде әз генә арттырып әйтәмдер инде. Шулай үзгәргән иде. Аннары 8 елдан ул кайтты элеккеге хәленә. 8 ел безгә кирәк булды. Аны тулысынча аякка бастырып, менә шул эшкә чыгарып, менә шундый андый чирләр бәхеткә каршы сирәгрәк очрый. Менә бер вакыт сукыраюның да хәтта сукыраюга да китерергә мөмкин дигән. Әйе, менә бер клиник менә шундый мисал китерәмме? Ул безнең чирләр арасында булырга мөмкин инде. Системал васкулит менә Бехтерев чирен тагын бер тукталып китим инде. Безгә бер авыру мөрәҗәгать итте. Башта ул ике колакка да соңгыраулана инде, чукраклана дип әйтик инде. Аннан инде бер елдан күзләренә зыян килә башлый. Башта бер күзенә күрми башлый, аннары икенчесенә. Аны җибәрәләр күз табибларына операциягә. Операциягә килгәннән соң күз табиблары, менә рәхмәт әйтәсем килә, менә шушындый безнең уртак менә мәсьәләләрне аңлый белгән өчен дип әйтәм инде. Алар карыйлар кан анализларына. Кан анализларында үзгәрешләрне күреп, анда сой югары булып, лейкоцитлар дигән аккан тәнчекләре менә әзәюләрне алар җибәрәләр ревматологка. Менә күз колак ишетми башлагач, күз сукрая, берсе инде сукрайып, икенчесе бетә башлагач инде менә шулай игътибар иткәннәр кан анализына. Ул безгә килгәч, без карап, умырткалыкны менә карап күренеп торадыр инде Бехтерев чире икәне, рентген сүрәтләрен төшергәннән соң, анда менә шушындый Бехтерев чире икәне аңлашылды. Аннары бар әле безнең менә бикчета дигән чирләр язылар дип әйттем бит, диме? Күздә ревматоидлы артритта менә күзләр бозылырга мөмкин. Инде теге корылыкны әйттем, менә корылыктан башка әле менә шушындыйлары да булырга мөмкин. Менә ул бит карагыз әле, ул буын бит инде бер нәрсә дип әйтим, бер конгломерат кына түгел именно. Буын бит ул буын чирләре менә әгәр авырта икән, ул бит ике сөяк тоташтыра торган бер үзе бер зур орган дип әйтим инде, бер зур әгъза. Аның бит янында бәйләүечләр, сеңгерләр, мускулларны бер-берсе белән тоташтыра торган, сөякләрне менә шул тоташтырып тора торган ниләр бар бит инде, бәйләүечләр, сеңгерләр дип әйтәм. Алардан да бик күп нәрсә тора. Аннан буынның ишендә бит әле кимерчәк. Иң юка менә шул иң кирәкле дип әйтим инде аны, кимерчәк. Менә кимерчәкнең өстендә юка гына шул сөяк катлама. Әле буынның күлмәге бар, ичке күлмәге бар. Ичке күлмәге менә шушы майны бүлеп чыгара. Һәм менә шушы әгәр күз алдына китерсәк, инде ике юыш боз бер-берсе белән менә шулай үтәргә тиеш, тыныч кына. Бернинди шыгырдау да, бернинди теге шалтырау да булырга тиеш түгел инде. Әгәр менә шул кимерчәкнең теге калынлыгы кимеп, ул җәрәхәтләнсә, әле кай вакытта ярылып китеп, кыйпылчыклар буынның ишенә дә килеп төшсә, ши тыккан кебек менә кеше урамнан җигереп барган вакытта кисәк туктап кала, ши тыгылган кебек була менә шушы кимерчәкнең эләгүе. Һәм әлбәттә әле аннан башка буынның ялкынсынуы бар, ялкынсынуы. Ялкынсыну вакытында менә үпкәгә су җыелган кебек буынга да су җыела. Буынның тез буынын гына алсак та, анда 9 кисәсе бар әле аның.
менә 9 кесәгә менә шулай су җыелырга мөмкин. Үпкәдә аска күбрәк җыела, ә монда менә 9 җиргә җыелырга мөмкин. Хәзерге вакытта менә карагыз әле, мин шул менә әле әйткән клиник мисалда теге менә үпкәләр, биерләр дип әйттем бит инде, йөрәк җәрәхәтләнгән вакытта, әлбәттә монда менә шушы генный инженер юлы белән табылган биологик препаратлар белән дәвалау инде асылына, җисеменә туры килеп, кешене гариплек төркеменә чыгармыйча инде исән калдырырга мөмкин дип әйтәм инде. Әле башта бит исән калдыру, аннары инде гариплек төркеменә чыгармаска һәм теге саклап калу өчен инде гомерен. Менә шуларны дип әйтер идем. Безнең нәрсәне истә тотарга, нинди практик киңәшләр бирәсез, нәрсәгә игътибар итәргә кирәк? Менә соңгы вакытларда әйтер идем, мөрәҗәгать итүләр ешайды хәзер, берсенә берсе дә әйтү инде менә безнең бит шәһәр теге хастаханәсе булса да, аннары шәһәр ревматология үзәге булса да инде ревматик чирләр белән теге дәваланучылар үзебезнең республиканың бөтен районнарыннан да киләләр, бөтен районнарда барып без кире бормыйбыз, дәвалыйбыз, күп кеше җиңеллек тапып китә инде. Әлбәттә, үз-үзеңә игътибарлы булу иң беренче чиратта кирәктер инде. Һәм якыннарыңа, туганнарыңа, дусларыңа игътибарлы булу. Әгәр күрәсең икән, кемнеңдер менә бер буыннан инде бер буын авыртырга мөмкин, 2 буын, 3 буын авыртырга мөмкин. Әлбәттә, аны үзеңә үзең дәвалап кына, без халык ысулларына да каршы түгел. Халык ысуллары да әрекмән яфракларында күп инде без авырулар биргән дәвалау чараларында кулланабыз. Аларга да каршы түгел, тик үзеңә үзең диагноз куеп, үзең дәваланып яту бер дә дөрес түгел. Бигрәк тә ул менә шул ревматик җирләргә кагыла инде. Ни өчен дисәгез, менә күп җирләрдән киләләр инде, беренче тапкыр киләләр, 2 ел, 3 ел, 4 ел үткәч, кызганычка каршы ул вакытта бәлки безнең инде дарулар ысулы белән дәвалау шулкадәр файда да бирмәс. Ул вакытта безнең менә хастаханәдә 2 травматология бүлеге быел бит әле сынауларга каршы да менә травматологлар белән безнең бик тыгыз элемтәдә эшлибез инде. Ул вакытта буын алыштырулар, тез буыннары, бот буыннарын алыштыру, хәтта инде менә шушы куллар бит инде ревматик җирләрдә ревматоидлар телтә менә шулай китергә мөмкин. Хәтта аларны да инде алыштыру менә чаралары, ысулларын күрәбез инде. Алар белән инде бәлки менә шушы киң кырлы 7-нче клиник хастаханәнең тагын бер менә шушы яхшы ягы бардыр, чөнки авырулар айырып эзләп йөрмиләр травматолог табибларны. Авыру бездә булган вакытта без аларны менә шушы травматологларга күрсәтеп, аларны чиратка куеп, кемдер менә 3 айдан, кемдер ярты елдан инде менә шушы буыннарны алыштырып, шул кадәр теге җәфаланудан менә азат булу дип әйтәсем килә. Аннан менә шушы мәктәпләргә кайтсак инде, авыруларны чакырыр идем мин менә сәламәт кешеләрне дә кай вакытта. Чөнки менә остеопороз чирен бер кеше дә уйламый бит инде, картаю билгесе дип уйлый. Борын белән җирдән йөри башлагач, теге кәкрәйеп бөкрәйгәч кенә түгел бит, име. Менә шул әз генә 3 сантиметрга, гәүдә озынлыгы 2 сантиметрга кими икән, денситометрияны үтәргә кирәк, карарга кирәк. Синдә юкмы остеопороз чире? Аның да бит бик күп менә теге сәбәпләре дип әйтәм. Иртә күремнәр бетү менә хатын-кызда, яисә теге хәрәкәт әз булу, менә хәрәкәттә бәрәкәт дибез, име. Хәрәкәтләнмичә көне буе менә өстәл артында утырган менә бухгалтерлар, безнең име хисапчылар. Аннан киресенчә ашау ризыкка менә теге игътибар итмәүчеләр. Остеопороз чирен без үткәргән вакытта һәр вакыт балалар табибларында чакырабыз, педиатрларына һәм әтиәннәргә дә бик файдалы дип менә яшьләрендә чакырабыз. Ни өчен дисәгез, менә аның тәрәзәсе башлану чоры менә баланың күкрәк сөте эчмәгәннән башлана. Әгәр баланы ими белән ашатмыйсың икән, каян килсен ул кальций? Каян килсен ул ныклык сөяктә? Менә остеопороз чиренә әйтәм инде. Без тикшереп караган идек, 18 яшькә кадәр булган балаларның 75
процентында кальций җитмей. Бу бит инде менә шушы күкрәк ашаманга, сөтле әйберләр ашаманга күрә. Иң кызыгы әле тагын авыл җирлегендәге булган халыкта остеопороз чире күбрәк шәһәр җирендә булганнарга караганда. Шәһәрдә димәк күбрәк сөт әйберләр ашыйлар, сырлар, йогуртлар, сөтләр эчәләр. Авыл җирендә сыер тотып, иремчек ясап, менә димәк ул аңа аерым игътибар кирәк. Менә 20 октябрь көнне үткәреләчәк остеопороз көненә мен уйлыйм, авырулар саны быел тагын да күбәер дип. Чөнки үзеңә үзең игътибар итмәсәң булмый. Аннан менә яссы табанлык, теге бик каты бөгелүчән менә сөякләр, алар да үзенә тыш бер игътибар сорыйлар. Балаларны бит инде күп вакыт ата-ана теге бик сыгылмалы дип инде бирәләр фигурный катанияларга, нигә художественный гимнастикага. Бәлки табиб белән киңәшләшергә кирәктер монда очракта. Чөнки аларның узун менә шул бәйләүчләре, узун сеңгерләр, алар сындырмыйлар, тайпылдыралар. Менә бер буын тайпыла, тубыктан икенче буын тайпыла, һәм алар бик тиз китерәләр остеоартроз чиренә. Ул без инде олыларда, картларда гына була торган дип уйлыйдыр. Менә мин эшли башлаганда әле картларда сөякләр туза, теге сөякләр яшь барган сайын олыгая дип инде. Хәзер без менә бер елны 3 кыз безгә бер юлы килделәр. 2 кыз хореографик килиятеннән бетереп киләләр иде. Берсе профессиональ биюче 24 яшьлек кыз. Тегеләренә 16-17 яшьлек. Менә 3 кызга да без кызганычка каршы алга таба биергә рөхсәт итмәдек. Чөнки берсенең коксартроз дип әйтәбез инде, буыны бөтенләйгә менә катып калган кебек инде шулай җәрәхәтләнгән иде, селкенә алмый. Ул беренче дә, икенче дә, өченче дә позицияләрне ясый алмыйдыр инде. Теге биюче кызның инде, аның менә 4 яшьтән бию ул кыз. 20 ел буена биеп, аның менә тез буыннары беткән иде инде. Әгәр хәзерге көн булса, менә ул берничә ел, бер дисә ел элек инде булды хәл. Без аларны инде куркып булса да буыннарны алыштыруга язган булыр идек. Менә шушындый мәсьәләләр. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.